О, Шамил абай келіпті. Сәмісіз. Не қуақтында ересіз Шамил абай? Мен бейт сағат кішісі, сағат 10 дегештін колхоз бір сәтті айта тұрғаны абайларға. Сағат 7 деген мінесіз, шуағыттай 10 минут, 7-10 минутта мініп жетегіз деп. Шуға көрі мен сағат кішісі шулай. Соңға қалып ерге яратмайсыз енді? Соңға қалған кішілерінде яратмайсыздар әлі? Соңға қалған кішіні күттіргенде өзің білесің, қуып жету, күттіру әйбір ол ауыррақ енді екен. Шамил абай 50 яш бетінде ярты ғұмыр деген сөз. Ортқа бұрылып қарасаңыз, сіз қанағат ма ол еллардан? Бик қанағат. Не үшін өзіңнің ұзып кеткен әйбірінің бір қашын аласы ерге ярамын. Не үшін? Мен 26 жылда бик көп шет елдеріне ойладым. Бик көп кішінің тәжірибе, Америка, Европаның, Азия, Востокларны біліп қайттым. Ондағы яшау ғұрып-ғадетлерін, географический или тарих мәселесін берсең, мен любой сұрауға отвечать ете аламын. Не үшін? Потому что мен онда яшадым, мен онда эшләдем. Олар белән английша түрлі ілімтәге кіріп, переводчик арқылы да өзімді шундай ілімтәге кіріп, олар білән сөйлештім. Соңға көре мен әрбір кішінің түрлі елінің ғадатын білем, оларның милләт яшау ғұмырын білем. Соңға көре айтаса келе, мен енді Рәсәйінде бетінде Калининградтан Владивостокқа қадар тоже жүріп шықтым. Мәскәу лилипутлары білән соңға көре мен айтаса келе, ұзып кеткен ғұмыры мен бик шатлықлы, бик әйбәт. Шамил абай, сіз бетінде үйлендіңіз, қатыныңыз бар. Сіз ғайлайда ғұман енді ермілі бір уақыт айтқан егіз. Қатының іштен қайтқанын күтіп ятмайым, өзім тұрып, анда ошарға да пішірге мүмкінмін деп. Ана шулай давам етем әлі. Шулай да давам етем. Һәм шулай тиішмі ол, ират шулай идеш бөлерге тиішмі. Әйбәт сұрау. Сізің әйткенде, мен бетінде гастроллар көп ергештен қар вақытта өзім пішіріп башладым. Біз енді коллектив білән пішірәдірек, анда мен толай тұрақта тұрдым, общежитиеда, онда да бетін достар білән тұрып пішірәдірек, интәдірек. Андар енді мен тұқта үйлендім де қара сөз, қатынға білән деген сөз жоқ. Мен мені қайтам, мен ошарға пішірем. Мені мен ол ғұрып ғадатқа кірген, мен қайтам да, мен тұрмыш ипташым күтіп отырмын, тұрам да пішірем мен. Ол айта, ой, сенен әтәмін пішіріш жоқ дейм. Мен әр вақытта, әр бір елінің нендедір ризығын пішірге тырышадырым. Анда тегі сушиларында. Біздің айта тұрған еругі айтыр. Кішкіне әт, өмір бойы кішкіне күшік, ол әр вақытта еш һәм балашаға көп көріне. Урышасы бараның. Маленький собачка всю жизнь щенок деп. Шоңа көре мен енді кішкіне болғаштында, может, мен шолай еш көріне тұрғанмындыр деп ойлаймын енді. Урамда йөргәндә менә шуның буенча кешеләрнең кырын карашларын сизмисезме? Теге авыр вакытлар булмыймы? Кешеләр тарафыннан ниндидер? Сүз әйтеп калулар. Әйбәт сорау, мен енді һәр вакытта сизәм. Минем артта тоже бір күзем бар кебек, ниндидер 10 ми чыгып тора торган кебек анда. Шуңа күрә инде әйтәсе килә, мен енді Казанга килгәчтен 84 елдан ук сизә башладым ул әйберне. Ничек вакытта әле мин мыйгымда, сакалымда жугы яшь, минем теге балачага дип беләләр. Курга барадыр мин теге училищега, техникумга. Аннар инде теге институтка кергәндә дә һәр вакытта ойлар мен балачага дип беләләр. Ул 90 елларда андай әйбер булды теге, әзрәк кенә ачлану. Аннары ничектер теге менә Казанга уже ныклап, трәп укып эшли башлагаштан, мен просто минем бер-ике әйбәт дустым да бар, үзем дә укыгаштым да инде, күп гәҗәтләр, китаплар укыгаштым. Мен просто әйттем, бу шушындай әйберне просто алырга да һәм артка алып барырга кирәк, икенче планга. Син һәр вакытта зур, син акыллы, син буйлы, син шибәр, мен шулай дип үзем әйтә торган идем. И мен бу әйбергә уже 25 ел вообще мондай нәрсәгә әһәмият һәм ни бирмим. Шуңа күрә мин әгәр дә мин аны биргән булсам, мен наверное шушы дәрәҗәгә җитмәсем. Мин ул турыда уйламыйм да, миңа ул кирәкми дә. Шуңа күрә мин һәр вакытта теге ниндидер көчле, нык, әгәр дә син шуларны кабул итсәң, ул бик авыр булыр кешегә яшәргә. Шуңа күрә аларны ничектер алып бәрә кирәк. Һәр вакытта алдагы ният белән, алдагы уй белән шулай яшәргә кирәк кешегә. Шуңа күрә мен әйтәсе килә, мин андый нәрсәләргә игътибар бирмим. Һәм мин аларны сизәм. Менә үзегез дә әйттегез, сезнең буегыз кичкенә булса да, сезнең бит эшләгән эшләрегез зур кешенеке кадәр. Менә 50 яшьлек юбилейгызны, туган көнегезне ничек, кайда үткәрмәкче буласыз? Бик каты әзерләнәсездер инде, бал корты кебек гөжләп кенә торасыздыр. Мен инде теге дөресен әйткәндә, бал корты дигәннән кышкының иң сакын көннәрендә туган мин. Әни әйтә торган иде, авылда инде безне. Дөресен әйткәндә, туган көнне мин бик каты әзерләнәм. Ул 50 яшьлек бер була инде ул. Лайыш районы Татарянтык авылында үземнең 50 яшьлек юбилейны шунда үткәрәм. Өстәлләрдә әзерләнә, әзрәк обязательно инде. Идәдә утырга алабыз әзрәк кенә, әни
пишмаклар, бәлешләр пешереп куям диде. Лайыш районындагы бөтен кешене чакырам. Казаннан кайтучы кешеләр туры. Минем инде күп кешеләрем бит инде Казанда торалар, классташларым, авылдашларым. Мин күп кешегә шалтыратып әйттем, даже белмәгәннәрне әйтәм. Дусларым, туганнарым, авылдашларым, кайтыгыз. Клубның артык ишеген ачып булса да ачып куябыз, басып торып булса да концерт карарсыз дидем. Мен 3 февраль көнне бабайлар чакырдым. Ул көнне инде мин просто бабайлар чакырып, идегенә минем һәр вакытта туган көнгә мин бабайлар чакырам. Туган көнне минем бабайлар килеп, без инде чәй ичеп алабыз. Намаз укытып, иде инде. Шамил абый, үзегез дә бик позитив кеше, юбилейгызда шундый позитив рухта үтсен дигән теләктә калабыз. Һәм менә артка әйләнеп карагачтан, менә шулай елларыгызда, үткән елларыгызда сезне канәгатьләндереп торсын, юбилейгызда шундый канәгатьләндерерлек дәрәҗәдә үтсен дигән теләктә калабыз без. Амин. Сиңнең бик зур рәхмәт. Матур итеп гәҗәтләр язып, интервьюлар бирәсез, матур эшчәлекле, яхшы, шундый татар ул, без булдырабыз. Мин Тимер Шәрипович әйтмешли, на самом деле, мин дә булдырам, без дә булдырабыз, һәм сез дә булдырыгыз.